Ну, татарский народ очень любит цветочно-растительный орнамент. И поэтому я вот все его разновидности как бы использую в своих работах. А также хотелось вот сказать, что у татарского народа представление о рае, о райском саде как раз вот через цветочный растительный орнамент передается. Вот это гүлбахча, все цветущее, это как бы иносказательно райский сад представляется. Менә бу алдыбызда торган экспонатны сез ничә көндә эшлисез мәсәлән? Бу 3 ай эшләнә. Чөнки кул белән чигелә. Илмә дигән техника, тамбур дип тә атала русча. Илмә. Менә бу эш белән шөгыльләнү авырмы сезнеңчә? Бер башарга теләгән кешеләр нишләргә тиеш моның өчен? Түземлек кирәк, терпение очень большое, потому что усидчивость нужна такая. Ну и любить, конечно, это надо. Если это любить не будешь, то так красиво не получится. Нәрсәне яратырга? Халыкнымы, диннеме, бу эшнеме, яисә барсын бергәме? Барсын бергә, шул эшне дә яратырга кирәк. Бисмиллахны әйтеп башларга кирәк. Вот. Эшегезне бисмилла әйтеп башлыйсызмы? Конечно. Обязательно. Чынлапта ул элеккеге борынгы каллиграфларның иң матур эшләрен сайлап алып, аларны шигүдә җанландыра башлады. Менә мәсәлән, менә монда Нинтасыман бер шамаил бар, ла илаха иллаллах шахадат кәлимәсе. Ул бик күптәннән безнең татар шамаилләрендә кулланылган, диалога эшләнгән шамаилләрдә бар иде инде. Ләкин менә ул шигүдә бөтенләй икенче төрле, яңаша, бөтенләй матур гәүдәләнеш тапты. Һәм менә аның күп эшләре менә шушы элеккеге безнең традицияләрне барлап, аны эчендә кайнатып, аны файдаланып, һәм яңа тагын үзенең авторлык төсмәләре белән байыта торган кеше. Аннары менә мин миниатюраларга игътибар итеп киләм. Бездә бит миниатюра сәнгате булган һәм бик әз булган. Аның өчен безнең дәүләтчелек юк. Дәүләтчелек булган җирдә, акча булган бу җирдә, байлар булган җирдә, ханнар булган җирдә, китапны матур дип басып торган җирдә миниатюра сәнгатенә үсеш булган. Ләкин бездә дәүләтчелек күптән белән югалган булганга, бездә миниатюрада менә шу Казан ханлыгыннан соң югалып калган, кызганычка каршы. Ләкин ул булган. Ул Болгар шәһәрендә дә булган, Казан ханлыгы шәһәрендә бигрәк тә булган, Сахиб Гәрәй хан идарә иткән вакытта ул булган. Менә шушы миниатюраны кайтуы һәм аның дөрес булып кайтуы һәм бик әйбәт күренеш. Димәк, кеше эзләнә, таба һәм иҗат итә. Рәхмәт, котлыйм сине.